хәйләкәр, саран, акча яратучы, булар барысы да яһүдләр турында киң таралган стереотиплар гына. Әйдәгез аларны җимереп ташлыйк. Яһуд диненә нигез салучы шәхес Муса пәйгамбәр, ягъни Мошага яһудилар гына түгел, мөселманнар һәм христианнар да зур хөрмәт белән карый. Яһудиларның изге китабы Таурат, ул 3 өлештән тора. Беренче өлеше Тора, икенчесе Невиим, ә өченчесе Ктувим. Иерусалим шәһәрендә борынгы гыйбадәтханә булган чакта яһудиларның үз руханилары булган, ләкин хәзер руханилар була алмый, ә раввиннар исә дингә өйрәтүче шәхесләр генә. Яһудилар бары чиста, ягъни кашрутка туры килгән ризыклар гына ашый ала. Шуңа күрә аларга куян, ат, дөя, дуңгыз ите ашау тыела. Ризыкка бәйле башка кагыйдәләр дә бар. Яһудиларда дин белән милләт аерылгысыз. Әгәр дә син яһуд диндә икән, димәк син яһуд кешесе, ә инде әгәр син яһуд кешесе икән, димәк син яһуд динендә.